Сәлем дуслар, сіз қабат бейсіз хит-парад татар чарт тапшыруын қарайсыз. Мен Гүзәл Зияддинова сезне бүгінде жыршылар фикри белән таныштырып, киңәшләрен җиткерермен һәм әлбәттә, жыршыларның үзләрен дә җырлатырбыз. Һәр хәлдә тапшыруыбыз аша сезнең өчен клиплар җыелмасын гына түгел, кызыклы мәгълүмат җиткерәсебез килә. Дуслар, еш кына бар дөнья мәшәкатен читкә куеп, өйдә рәхәтләнеп тынычлап кино карыйсы килә. Тик менә нинди фильм сайларга, кайсысы яхшы икән? Бу тапшыруда сезгә артистларның топ 5 яраткан киносы белән белешербез. Ә сез аларны үзегезгә дә саклап куя аласыз. Киттекме? Беренче топ 5 фильм татар эстрадасының танылган җырлы гаиләсе Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гыймаевадан. Булат белән Ләйсән сөйләвенә караганда, беренче фильмда өлкән кешеләргә карата булган мөнәсәбәт күтәрелә. Онук белән бабасы арасындагы җылы мөнәсәбәт, бала кешедә олыларга карата мәрхәмәтлелек хисе чагылышы. Кешенең тән төсенә, тышкы кыяфәтенә карап, ул кеше турында берни дә белмичә ашыгып фикер йөртүчеләргә икенче фильмны карарга киңәш итә Булат. Калган 3 фильмда да төрле сюжетлар аша туганлык хисләре, кешелеклелек кыйммәтләре күтәрелеп, кешене уйлануга этәрә, бөтен гаилә белән карап була торган картиналар бу. Үзегезгә скрин ясап саклап куйдыгызмы? Хәзер клипта карабызык. Кайчанда бер миңа да 85 яшым тулса, озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса, атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, иртән азапланган чакта басалмый аякларга. Йомшак ипи кисәген шәйгә манып эчкәндә, яшьлек җүләрлегем диеп исемә төшергәндә, күңелдә яшәү нуры инде сүнәм дигәндә, күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә, бүген бәлки соңгы көн диеп йоклап киткәндә, кайчанда бер мин уйларымын 85-кә җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Яратып карый торган топ 5 фильмнарыгыз белән бүлешегез әле дигән сорау белән популяр җырчыбыз Илсия Бәдретдиновага да мөрәҗәгать иттек. Кино карарга яратмыйм бит. Минем стихиям түгел шул ул, диде артистыбыз. Шулай да таптык без Илсия ханымга ошаган кинолар. Экранга игътибар итегез әле. Аларын да юлда гастрольләргә барганда иҗат төркемнәре белән бергә караганнар алар. Артистлар тормышы шоу-бизнес белән бәйле булганга, күңелемә хуш килде. Күп кенә моментлары безнең шоу-бизнес өлкәсе белән тәңгәлдә килә икән, диде ул. Ә хәзер сәхнәбезгә үзен чакырыйк. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгем, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер итсен, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый.
чакта бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Халык тарафыннан яратылып кабул ителгән, хитлар дәрәҗәсенә менгән җырлар авторы, танылган композитор, автор башкаручы Айдар Абый Тимербаев топ-5 фильмнарны Совет чоры кинокартиналары белән башлады. Тагын композитор чыккан вакытында бар Россия халкы онытылып, эшләрен ташлап караган «Бригада» фильмын бик ярата икән. Шулай ук Айдар абыйның «Топ кинолар» исемлегендә төп рольдә Брюс Ли уйнаган фильмнар бар. Хәзер без аның башкаруында җыр тыңлыйк. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Чираттагы иң яхшы фильмнар җыелмасы талантлы җырчы Алинә Әхмәтшинадан. Иң яраткан фильмнарында, китапларында юк, барысында кәефкә карап кына сайлыйм ди ул. Мәсәлән, элегрәк ул куркыныч триллерлар карарга яраткан, хәзер комедияләргә күчкән. Кайча кәефенә карап мелодрамаларда караштыра икән. Күбрәк төрле маҗараларга бай, геройлары буталчык хәлләрдән чыгу юлын эзли торган картиналарны үз итә ул. Андыйларны белсәгез, җырчының үзе белән дә бүлешегез әле. Алинәнең топ-5 фильм исемлеге мондыйрак. Тиз генә скрин ясап калырга онытмадыгызмы? Җыр тыңлыйбыз хәзер. Язлар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә, язлар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә, уртак сөю илтсен безне бәхетле киләчәккә, уртак сөю илтсен безне бәхетле киләчәккә. Алмасыла алмалары балгына, алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Алмасыла алмалары балгына, алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Эстрадыбызның матур гаиләсе, тыңлаучыларның яраткан җырлы пары Марат Галимов белән Ленара Батталова да гаиләләре белән яратып карый торган топ-5 фильмнар белән бүлеште. Чынлыкта алар шул кадәр күп, кайсыларын әйтергә дә белгән юк. Көндә диярлек яңа кинофильмнар, сериаллар карарга яратабыз ди Ленара үзе. Димәк, «Дежавю» фильмын бар кеше дә карарга тиештер. Шәп картина ди җырчылар. Аннан аларның исемлегендә Совет чоры кинофильмнары урын алган. «Гордость и предубеждение» дигән картинаның бары 95 елда тәкъдим ителгәнен сайларга куша ул. Китапта сөйләнгән сюжет белән фильм тулысынча менә шул елдагысында тәңгәл килә икән. Менә сериаллар арасындагы иң шәбе әлеге популяр җырчылар гаиләсе фикере буенча Доктор Хаус. Менә аларга охшаган башка фильмнарны да белергә телисез икән. Ленараның Инстаграмын күзәтеп торырга киңәш итәм. Еш кына үзенә охшаганнары турында анда язма урнаштыра ул. Әле әйтелгән фильмнарны исегездә калдырдыгызмы? Үзләрендә карый хәзер.
Кетмәдің ялгыз калдырып, вәгъдәләр биреп киттең. Яшәве йөрәк яндырып, шуңа да бигрәк читең. Юлымда синең эзләрең, суымда синең шәүлә. Гел сине эзли күзләрем, син яшерен йолдыз мәллә. Юлымда синең эзләрең, суымда синең шәүлә. Гел сине эзли күзләрем, син яшерен йолдыз мәллә. Гөлләрем шәшәк аттылар, синең гөл кызыл яран. Бер йолдыз булып атылам, яныңа үзем барам. Юлымда синең эзләрең, суымда синең шәүлә. Гел сине эзли күзләрем, син яшерен йолдыз мәллә. Юлымда синең эзләрең, суымда синең шәүлә. Гел сине эзли күзләрем, син яшерен йолдыз мәллә. Дуслар, Татар чартның инде уртасына җиттек. Җырчылар тәкъдим иткән фильмнар исемлегендә бер генә картина да кабатланмады. Игътибар иттегезме? Чартта урын алган чираттагы популяр җырчы сәхнәдә үз стиле белән аерылып торучы Алсу Әбелханова да өр-яңа, башкаларны кабатламый торган топ 5-лекне тәкъдим итте. Җырчы фикеренчә, гаилә белән карый торган һәм аның үзе өчен классика булып саналучы фильм ул Джим Керри уйнаган «Маска» картинасы. Совет классикасын алсак, «Вокзал для двоих» һәм «Родня» фильмнарын ярата икән Алсу. Россия тарихында варварлык чорыннан алып Явыз Иван вакытына кадәрге вакыт турындагы Рюриковичи картинасын һәр кеше дә карарга тиеш ди җырчы. 5-нче фильм чит ил классикасыннан саналучы «Привидение» картинасын атады ул. Ә менә заманча Россия фильмнарын һич кенә дә яратмый Алсу. Алсуның фикерен белдек, ә хәзер сәхнәбезне аның хузурына тапшырабыз. Da kirekmi, yıldızlarga iz gitmi. Sin kirek, mine sin kirek. Asıl taşlar uala, yıldızlarda yuğala. Sin gene, canıma terek. Almaz, almaz, almaz. Nur sipken asılı taş, dünyada yok diye. Almaz, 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 almaz. Көңелім толыназ, яратам тек сені. Ә хәзер сезгә, дуслар, әле күптән түгел кабат эстрада сәхнәсенә кайткан Ленар Сәйфиевтан топ 5 фильмны тәкъдим итәчәкмен. Ленар өчен беренче урында азатлык темасы тора. Шуңа да мавыктыргыч «Храброе сердце» фильмын тәкъдим итә ул. Икенче урында дөнья күләм популярлык яулаган фәнни фантастик фильм. Матур мәхәббәт, гади кешеләр тормышын сурәтләүче «Любовь и голуби» фильмын аеруча үз итә җырчы. Тормыш турында уйланырга тәрүче, хәтта философик картина «Форест Гамп» та бар исемлектә. Һәм Ленар өчен кешеләрдә иң кыйммәтле, иң кадерле сыйфат ул тугрылык. Менә шул тугрылыкның бар чагылышын Хатика фильмыннан күреп була ди егет. Фильмнар исемлеген язып алдыгыз бит, ә хәзер җыр тыңлыйк.
Күзін алмыйша әни бізні сағынып күтәді Күтіп біз қайтымағаш Көңілі тұлып сабыр етәді Сынатымадың ғырыртың Сынатымадың ғырыртың Сейкәлтәлі тұрмыш юлларын Азын ғымыр яша әнай Азын ғымыр яша әнай Тыныш өтсін қартлық yılların Татар чартны түзүгәндә яшь шибәр җырчыбыз Айгөл Рәхимованың да фикерен белергә булды. Аның сүзләренчә, үзен хөрмәт иткән һәр хатын-кыз беренче Hind киносын карарга тиеш. Искәртәбез, рәхәтләнеп елаячаксыз. Чын дуслык чагылышы 1+1 фильмында. Ә менә Виноваты звезды көчле рухлы кешеләр турындагы мелодрама. Молчание ягня 4-нче һәм Айгөлнең топ 5-леген классик кино әсәре Титаник йомгаклый. Монда инде комментарийлар урынсыз билгеле. Үзегезгә сакларга онытмагыз. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче талантлы җырчыбыз Илнара Ганиеваның да яраткан фильмнары башкаларныкына охшамаган. Мәсәлән, әти-әниләрдә, укытучыларда «Звездочки на небе» дигән фильмны карасыннар иде ди ул. Чөнки һәр балада талантлы, моны күрә белергә генә кирәк. Исемлектәге 2 һәм 3 фильмнарда геройлар бар көчләре белән тормыш яшәү өчен тырмаша. Аларның туганнарының ни рәвешле ярдәм итүләре аеруча игътибарга лаек. Хайтарма картинасы Кырым татарлар язмышы турында бәян итсә, Богемская рапсодия данлыклы Queen төркеменең уңышка ирешүе бернигә дә карамый җиңүгә омтылулары турында сөйли. Менә шулар. Мин мәсәлән үзем өчен бу исемлектән кайсы фильмны карыйсын атып калдым инде. Илнара, синең киңәшләреңне җиткердем, ә хәзер үзеңне дә сәхнәгә чакырыйк. Рәхим. Җылы җил, җилләрдән җылы
Татар эстрадасының тагын бер бик матур популяр җырлы гаиләсе Илназ Бах белән Гүзәл Идрисова да гаилә белән рәхәтләнеп карап була торган фильмнары белән бүлеште. Бу исемлектә моңа кадәр әйтелгәннәрендәге белән чагыштырганда ике кабатлау очрый. Иң беренче урынга барыбыз иң матур сыйфат, тугрылыкны, яхшылыкны алга сөрүче, олылар да балалар тарафыннан да яратып кабул ителә торган Хатика фильмын куйды. Гүзәл үзе бик тә Уитни Хьюстон иҗатын ярата икән. Ә актерлардан аңа Кевин Костнер аеруча якын. Шуңа да «Телохранители» фильмы топ исемлекнең икенче урынында. Кайчан гына карасаң да гел кызыклы булды җырчы. Ә менә Илназның иң яраткан фильмнарының берсе дуслыкны, тугрылыкны, дус кешеләрнең бер-берсенә ярдәм итеп, бер-берсе өчен җан атып торучы «Неуловимые мстители» киносы. Берәр кино карыйсы килгәндә дә интернеттан шул фильмны табып карыйм башлады Илназ. Чираттагы фильм җырчы Айгөл Рәхимова фикере белән тәңгәл килә. «Титаник» музыкасы да, сюжеты буенча да шәп инде. Күптәнге булып саналса да, бер дә ардыртмыйча каралады Бахауевлар. Аларның топ 5-леген Hind киносы «Семья» йомгаклый. Гаилә кыйммәтләре, тугрылык, ярдәмчелекне, бер-береңә ышаныч һәм авыр чакта да бер-береңә терәк булып яшәү турында матур картина карыйсыгыз килүчеләр өчен «Гаилә» дип исемләнгән фильмны карарга киңәш итә алар. Ә хәзер гадәттәгечә җырчыларның үзләрен дә күрик. Дуслар, инде әйткәнемчә, татар чарт киңлекләре аша сезгә матур клиплар күрсәтеп кенә түгел, ә җырчыларыбызның кызыклы киңәшләрен дә җиткереп, күңелле дә, файдалы да тапшыру тәкъдим итәбез сезгә. Россия һәм чит ил кинокартиналарының иң шәп тупланмасы бу тапшыруда. Шуңа да кем язып алырга өлгерми калган икән, тапшыруны җаныгыз теләгән вакытта безнең YouTube каналдан кирип карый аласыз. Әлегә мин Гүзәл Зиядинова сезнең белән киләсе очрашуга кадәр сау булашып торам. Гадәттәгечә сагынып торыгыз.